Тапшыруыбызның алдагы матур сәламе Иске Колатка районы Югары Терешка авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Насырова Гөлнара Рафаэль кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан әтисе Рафаэль Сабирович, әнисе Наиля Сабировна, тормыш иптәше Ришат Фатихович, кызы Гөлназ, улы Риналь котлыйлар. Әлеге теләкләргә шулай ук Тольятти шәһәреннән энесе Радик, хатыны Венера, балалары Айрат, Алмаз да бик теләп кушылалар. Безнең кадерлебез 1978 елның 10 апрелендә Югары Терешка авылында беренче көтеп алынган бала булып дөньяга килгән иде. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып, сиңа йөрәк төрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Башлап, аз гына синең хакта сөйләп китик. Мине син бәхетле ир иттең. Балаларымны бүләк итеп, бер ах чыгармыйча, гаиләбезне хөрмәтләп, тәрбияләп, бик матур бергә гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти-әниең биргән. Шунлыктан аларга беренчедән олы рәхмәт. Күз нурыбыз, әнкәебез, сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сез әти белән гомере буе йорт тулы кош-корт, мал-туар үстереп, бакчада гөлләр, чәчкәләр, җимешләр үстереп, чын авыл кешеләренчә гомер итәсез. Безне дә бар эшкә өйрәттегез. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа изелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без балаларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Матур итеп яшисең син җирдә. Үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин дип торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач. Безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да ниебез сине бүген котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Кадерле апабыз, дип язылган Тольятти шәһәреннән килгән якыннарыгыз язмасында. Син апабыз безне һәр чак ачык йөз белән каршы алып озатасың. Үз гаиләң зур булса да безне кунак итәргә авырсынмыйсың. Әти-әниебезне дә хөрмәтлисең. Барысы өчен дә мең рәхмәт үзенә. Яраткан кызыбыз, шундый җылы сүзләр синең хакта ишетү безне шатлыкка сала. Димәк, тәрбиябез бушка китмәгән. Син беләсең, безнең гаилә эшсөйүчән. Шунлыктандыр, син үзең дә шундый тәртипле, тырыш гаиләгә кияүгә чыктың. Балабыз алга таба да оныкларыбызны тормыш иптәшең белән тәрбияләп, безне шатландырып матур гомер итегез. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп җилләрдә шаулый. Алтын аның кулларыла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларың чәчкә сыман, гөрләтеп үссен иде. Тормыш иптәшен яратып, кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Гөлнарадай күргән кешеләр бу дөньяда юк дибез. Кадерле Гөлнара Рафаиловна, сәлам буларак матур җыр кабул итегез. Аны сезгә дип махсус якыннарыгыз сайлады. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Тугайларда киләкә күк тавышы, әллә ниләр уйлатау, артта күңел сагышы. Һей, күп көннәр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Һей, күп көннәр санамагыз, безнең калган гомерне. Ай günlərне киләчәкне юрамагыз күкләр. Җиргә килгәч яшигәле, бигрәк матур җир күкләр. Эй, күкләр санамагыз, безне калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез
yazmışı kimge köpemi yazılgan ayrılmıkça beru girde bu dünyanın nazından hey kökünler sanamağız bizim kalgan ömrüne aşıktırma kız günlerine erinetme göze küngeline aşıktırma kız günlerine erinetme göz küngeline hey kökünler sanamağız bizim kalgan ömrüne aşıktırma kız günlerine erinetme göze küngeline hey kökünler sanamağız bizim kalgan ömrüne aşıktırma kız günlerine erinetme göze küngeline aşıktırma kız günlerine erinetme göze küngeline Kazan hey kökünler